Bilgili bulgança Yıldızlar Yangırın avgust ayında күзәтергә була диләр. TMTV телеканалында Yıldızlar Yangırı нәкъ декабрь ayına туры килә. Сәлам дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы бүген бездә бер юлы 2 йылдыз. Берсе шуның әле кабынып килүче йылдыз булса, икенчесе инде менә йылдыз инде концертлар куеп, җырлары белән, клиплары белән безне сөендерүче егетебез. Димәк, бер кыз, бер егет хәзер менә монда пәйда булачак. Каршы алыгыз. Бүген бездә кунакта Яңа йылдыз 3 проектының финалисты һәм дә җиңүчесе Фәрида Ибраһимова һәм популяр җырчыбыз, автор башкаручы Илнат Фархуллин. Рәхим итегез. Нишәп җырлап кирмисез? Сәлам Илнат. Сәлам бар. Сәлам Фәрида. Котлыйм. Рахмәт. Котлыйм. Күчтәнәштә алып килгәнсең икән. Әйдә күчтәнәштән башлыйк әле. Мин яратам күчтәнәчләр алырга. Мамадыш күчтәнәше. Ни өчен Мамадышныкы? Чөнки мин Мамадышта яшим. Һәм Мамадышта туып үстем. Һәм Мамадышлар инде җибәрә тапшыруга менә белгәннәр дә тапшыруга барасын. Тәк Фәрида. Әйдә менә шундый күчтәнәш алып баралы бездән дип, ишендә нәрсә бар? Бәлки уланы үзе җыгандар. Әйдәгез үзегез ачып. Үзем ачып карыйм. Гадәттә нидән күкмарадан булса таба булыр әйме? Нәрсә дип уйлыйсыз? Тута хәзер. Башкортстанга гадәттә бал китерәләр. Әйдә Сабада булсам, үзем бүләк, бүләк. Так, Мамадышта бал аканда бар. Мамадышта гел. Мамадышта тапмам ти иш пишмаклар ашыйбыз. Шей. Мәсәлән, Мамадышның табигатында нәрсәләр бар? Мамадыш табигатында анда су инде бөтен җирдә. Урман. Урман була, чәчәкләр дә, мәтрүшкәләр, үләннәр. Үлән дә шей. Юк. Ярсын иттең. Иң яраткан бер менә бу. Мәтрүшкәләр кипкән. Иң яраткан бер чынлап та мин һәр көн мәтрүшкә белән чәй эчәм дигән. Һәм шикләү күптән шикләүгә шаһ. Фәрида, бик зур рәхмәт. Ай. Мамадыш шикләүкләрдер дип. Әйе. Менә Мамадыш күчтәнәше. Запатентована шикләү Мамадышны кыз димәк. Бик зур рәхмәт. Нигә сез икәү килдегез? Бүген ни эш Белмим инде, Фәрида шалтыратты дагы иртән. Моның бит бар сәбәбе. Ничек алар бүген икәү? Яңа йылдыз гала концертында Фәрида минем белән, мин Фәрида белән ничек дөрес булгансын белмим. Без дуэт башкардык. Дуэт башкардыгыз. Әйе, рәхмәт сиңа җыры белән һәм җиңеп чыктык. Һәм җиңдегез шулай бит. Димәк, бик уңышлы дуэт булган бу. Уңышлы чыгыш булган. Мин дә карап барган, күзәтеп барган Фәридәне анда инде жюрилар да аңа инде. Инде ярым финалда ук матур сүзләр әйткәннәр иде. Мин карамадым, дөресен әйтәм. Карашам. Ул язмада барысы да бар, аны инде TMTV телеканалында күрсәттеләр, аны шул билгеле бер каналда да бар шулай интернет челтәрдә. Дөрес бит? Ярар. Бергәләшеп бик матур дуэт башкарга җиңеп чыккач, инде мин ышанып калам, бүген дә сез бергәләшеп дуэт буларак пешерерсез дә һәм җиңеп чыгарсыз дип. Без ярата торган ризык булсын, пешерә белгән. Әйе. Фәридә, син ничек пешерү ягыннан осталык? Безнең мәктәптә 2 смена, шуңа күрә мин сәгать кичке 7дә генә кайтам. Аллага шөкер, әни белән бергә яшим. Дәвам итәсең дә, әни пешерә. Аңладым. Әни. Син эшлисең. Укытучы. Менә шулай. Вакыт калмый пешерергә. Ярар, Илнат пешерә. Минем нәрсә әйтәсем килә инде. Мин гастрольдә иртән китәбез төнгәчтә. Кайтабыз дагы. Рәхмәт. Пешерергә яратам булар. Шикләү кенә ашыйсы булыр. Карагыз әле. Шуннан инде уйны шуна бергә. Хәзер монда пәйда булачак ризыклар җыелмасы. Бер төрле ризык әзерләр өчен, икенче төрле ризык әзерләр өчен сез башта сөйлисез шуның икесенең берсен. Әйтәм, сез бер команда киңәшләшеп. Аннан соң шуның берсен тапшыру дәвамында сөйләшә, аралаша, җырлый бәлкем пешерәсез дә. Тапшыру ахырында мин күрсәтәм, нинди ризык килеп чыгарга тиеш иде. Фотографияда. Әгәр дә сез якынча шундый ризык әзерләсәгез, әйтәм, 80% дип әйтәм, якын килсәгез шул ризыкка, мин сезгә тапшырыбызның генераль партнеры булган, Мамадыш районының күршесе булган Күкмар районының менә бу Күкмар металл заводыннан әлеге табаны без инде мөгаен бүләк итербез. Фәридәгә. Фәридәгә. Бүләк итербез. Аныкы бар. Аны килгәне бар. Аның отканы бар. Юк икән, юк инде. Юк икән, бу таба монда калачак.
Так, ішті сізге бүгін тұрышырға туры келешек. Biz әзір. Әзір ме? Әзір. Сіздің дуэт әзір ме? Әзір болса кеттік. Иә. Барысы да алдыңыз да, достарым. Мен Болат Достарым, ойлап тұрам. йылдыздарым. Мына сызық сызабыздай ме? Сызық сызабыздар наша өттіріп. Мұнсынан бір түрлі ризық әзірлеп бұла. Мұнсынан енді бұлардан екінші түрлі ризық. Шиклеу қамыр, қотлы қамыр бұл. Творожный сыр дейбіз, башқа түрлі сыр. Бірі бұғайлы, камамбер ма? Әсәдір енді. Бүгінгі сыр. Груша. Мұнда гімбе, тауық, түші деп етеміз. Помидор, салат, яфрағы, майонез, әшметі, қамсыр. Вау, нәрсе екен бұл. Мен білмеймін. Мұнда пирог дейсең, менің грушадан пирог башаған жоқ. Қатарлаймын. Олма пирог бәлі шай, әйтірі керек. Или шыңа жетіп. Шамалап айтам. Грушадан пирог ашаған. Жоқ, мына бұл сыр қойын келерге может, мына бұл тандемда түгіл мына бұлар. Мына бұл сыр білән груша һәм қамыр. Еще плюс мына шиклеуік. Пирог дейсең, әйме? Ладно, мысалы аңлашыла, мұнда шампиньоны, итне, помидорны қыздырға бұла, мұнса бизеп қойырға бұла, но сметан білән майонез. Yok, bu salattır indi bu bir türlü. Yok, mənsə bir türlü salat, скорее всего. Sen salat yaprağı болған şimdi. Ben de şöyle bileyim. Salat Мен білмеймін бе? Salat, Мен бәлкім Bu сізді salat. бұтайымдар. Бәлкім бір емде шындай жульендер, кім біле мұны. Mənsə Цезарь кебегерәк ошаған әзрәк салаттыр, mənsən уырға, потом и все. Әйме? Но менә mənsə минем өчен аңлый алмыйм. Ярар, аңламасам Груша қалдыр. белән камыр. Котлы салаттыр деп ойлаймын. Котлы салаттыр деп ойлаймын. Мынсынма? Слоеный, Салатынан чып қоябыз, Салатны шып куябыз анда. Yok, bu Цезарьга ошаганрак булырга мөмкин. Минем вариант шул. Менә шундыйрак. Ну, монсын әйтә алмыйм, Фәридә, әйдә, син камыр ризыклар белән бик күп пешерәсең дип иштем мәктәптә. Мен камыр ризыкларын ашарга яратам. Мәктәптә. Биология дәресінде. Так. Син химия белән дә химия итеп алам. İkisini kursak şartlamıyor bunlar. Булат, монда син ярдәмең кирәк. Реактив. Ничек ярдәм минем булды? Минем ярдәм шул. Менә сезгә таба. Менә бу ризыкны әзерләгәндә монда таба кирәк була, беләсезме менә? Кайсы? Монысы өчен бар күк марының тагын духовкага торган шундый менә туры пышмаклы. Димәк, бу пирог инде, груш Бу пирогы. дер пирог инде, дер пирог менә. Ну, пирог менә бу сырын ничек килә ала бу? Ярар, аңлашылды. Син миннән сорамайм сен аны. Уйлап чыгарган бәлкем француз, итальян. Без булай эшләй алабызмы, Булат? Ничек? Менә хәзер үк, монсын просто Фәридә аша битә, камырның грушсын мен. Шикелеш. Yok, миңа менә бу сыр, мин яратам бу сырны. Так. Яра, монса пирог, монса бер төрле салат моны. Булды, кайсын сайладык? Бер икеш. Салатны. Синдә. Салатны, Булды. без бер команда Булды, булабыз. ярар, яхшы, моны читкәрәк куеп тора аласың. Хәзер булай, безнең тапшыруда кемгә дә булса шалтыратып, ярдәм сорау мөмкинлеге бар. Бармы андый кешеләр? Кемгә шалтыратып була? Әйдә, синдән башлыйгыз. Кемгә шалтырата аласың? Әйдәгез минем якын дустыма һәм дә вокалдан минем яраткан педагогыма Ләйсән апага шалтыратып карыйк әле. Гимаева? Нургалиева. Yok, Ләйсән мен әле укытты ул. Вокал. Мен аны җавабын нәрсә икән беләчәкмен Ләйсән апаңмы? Әйдә, кем? Ләйсән апа кем фамилиясе? Нургалиева. Нургалиева. Ул кайда хәзерге вакытта? Казанда, Мамадышта? Мамадышта дип уйлыйм. Мамадышта. Ярар, әйдә, җыйда. Эштәдер ул. Эштә. Димәк, хәзер без шалтыратып до, ре, ми, ре, до, Аның җавабын мин беләм була. фа, ми, ре, до дигән тавышлар ишетәбез икән. Димәк, аның распевка. Аның җавабын мин беләм. Киттекме? Мин микрофонны Лисионы аттым. Лисионы басып беләм икән. Беләм. Так, громкига куй. Так. Ишен лисионы. Мамадышта тилкеләр җыйды. Вакытым юк уршылмай. Әйтәм, мин тәмле керәшләр. Якынрак. Кәкем бия биреп. Вакытым юк минем. Ләйсән апа миңа бик каты җавап бирергә ашкына бугай. Ләйсән апа 1, Ләйсән апа 2. 2, Ләйсән апа лисионык. Эш әле йөрәк менә саң. Булды. Ләйсән апа сау булыгыз. Булды. Сау булыгыз. Әйе, булды. Юк, тагын кем бар? Син ничә мәктәптә укытам дисең? Красноглавкада анда хәзерге вакытта дәресләр бара. Мәктәп директорының дәресе точно булмый. Кем мәктәп директоры анда? Рашид Батыр. Юк. Шайдуллин. Ират кеше түгел, Завуч.
Ират кеше, Рашид Батыр. Yo, хатын-кыз түгел инде ди. Инде. Кем? Мен шалтыратып Кимгә шалтыратып була? О, миңа Шалтырата, Лейсан апа, привет. Привет. Мин тәмле көрәш тапшыруында прямой эфирда. О, поздравляю, молодец. Исәнмесез, Лейсән, монда Булат Бәйрәмов та бар иде. Хәзер Лейсәннең дөресрәге Фәридәнең сезгә сорауы булачак, әйме? Нәрсә әзерләп булам менә бу ризыклар? Сезнең инде вакытыгыз күп булмый, җавап биреп ярдәм итсәгез, бик шат булыр иде алар. Әйдә, Лейсан Фәридә. апа, әйтәм. Монда помидор, салат, тауык грудкасы, шампиньоны, майонез, сметана һәм сыр. Салат зеленый, да? Да. Яфраклар инде. Әйе. Майонез, сметана, Помидор черри. помидор черри. Можно, в принципе, сделать цезарь, но у тебя нету сухариков. Әйе, атаган нәрсә әзерләп була. Без аны уйладык инде, бу вариант бар иде. Нидән салат тагын ясап була? Так, Салатны гомумән. грибной можно слоеный, конечно, сделать. О. Короче, твой соус обжариваешь грибочки, шампиньоны, помидоры черри делишь напополам, и сверху сыр и чуть-чуть майонеза, без сметаны. Бу яфраклар кая китте, салат яфраклары? Yapraklar ağızga salınanın. Булды? Лейсан апа, рахмәт бик зур. Buldu. Давай, Бик зур рахмет, рәхмәт. давай, Бик зур давай. рәхмәт, рәхмәт. Пока. Пока. Сау булыгыз, Мамадышка сәлам. Менә. Ну, вариант. Вариант. Безнең инде конкурсантларыбыз әйтәсем килде. Яңа елда конкурсантларыбыз. 32 яшьлек. Конкурсантларыбыз көрәшне башлыйлар. Монда көрәшергә кирәк, чынлап та. Илназ, Фәридә, әйдәгез. Нәрсәдән башлыйсыз та? Мин гөмбәдән. Менә сезгә 2 таба, 2 кукмара табасы. Монсында без сау кыздырабызмы? Да? Гөмбә? Гөмбәйме? Ярар. Май бар, яме, май булачак. Мин әзгенә җылта башлыйм, әзгенә. Сез инде киришегез эшкә, эшли башлагыз, дусларым. Мин безнең тапшырыбызның генераль партнеры турында да үземнең җылы кайнар сүзләремне, хисләремне белгертим әле. Тәмле көрәш тапшыруының генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Әлеге заманча шәп савыт-сабаларны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Хәзер инде интернет дөньяның бөтен җирендә дә бар. Китеп тапшырып бирәчәкләр. Яисә инде аларның фирменле кибетләренә дә бара аласыз. Кукмарада фирменле кибетләре бар. Казанда бер юлы 4 кибетләре эшли аларның. Павлюхин урамы 114 адресы буенча орнашкан. Кибет шулай ук Рихард Зорга 11Б адресы буенча орнашкан. Горький парк Сәүдә үзәгенең беренче катында. Мусина урамы 23Б, Ленинградский урамы 27 адресы буенча орнашкан. Бәхетле кибетенең беренче катында менә шундый, менә мондый табалар, менә мондый табалар. Төрле линиялар бар, аларның нержавейкалары да бар, алюминнәре дә бар, шуен дип әйтәләр инде. Төрле, мәсәлән, тоткалары салынмый торган, салына торганнары бар. Һәм бар әле беләсез менә, сезнең өйдә нинди плита, газмы, электрмы? Газовый плита. Ну, белә, пешергәне бар димәк мәсәлә. Şey koy. Әйе, кемдәдер индукция хәзер бар менә шундый табалары Кукмараның, әйе. 3 төрле плитәгә дә туры килә торган. Газга да, индукциягә да, электр плитәсенә дә. Менә шулай. Аласыз да, кибетләренә барасыз да, игезгә тияп кайтасыз әлеге табаларына. Менә дөрес турысы менә. Нәрсән килде? Булат. Мин дөрес турым икән, шуннан көләм Әйе. берәйсе. Илнар, бик яхшы. Шулай ваграк бара тешбәй. Әйе, Икенчесе теге газовый плита микән, электроплита микән дигәч, димәк кошара пешергән бар дисен сен. Әйе, Микән бә, бар, шей кайнаткан. Конечно. Мәктәптә укыткан укытучылар ничек вакыты булсын бат? Көне төн эшләр бит алар. Көне төн. Тукасый алай димәле, минем әни гомер буе укытучы булып эшләде. Өлгерәдер, име Өлгерә инде, я. Элек. Анда әле ул биология түгел, рус теле укытучысы, аны менә моның хәтле дәфтәрләре. Хәзер Төнге сәгать 11-гә хәтле дәфтәр тикшерү дигән. Ой. Документлар күп хәзер. Әйе, документ. Әйдә, без башта иң беренче синең мәктәбеңә сәлам юллыйк әле. Мин белән бу проектта синең мәктәбең сиңа инде көч, ярдәм, мораль яктан ярдәм биреп торган, шулай бит? Әйе. Сине теге
канатландырып торганнар. Әйдә, катнаш дип. Ничәнче мәктәп? Булды карасын. Кызылтау урта гомуми белем бирү мәктәбе. Сезгә сәлам. Кызылтауларга сәлам. Сәлам. Булды. Так, Фарида, мәктәп дигәндә без инде сине турыда бүген күбрәк сөйләшербез. Илнат белән сөйләшкән бар монда. Илнат, син ачыганмы инде, яме? Кара әле. Ни өчен укытучы һөнәрен сайладың? Син бит әле биология, химия буенча да белгечлегең шулай бит. Хәзер биология укытам дидең инде Әйе. син. Әйе. Химия дәресләре юк. Юк, Аллага шөкер укытучы бар. Аллага шөкер. Авырмы әле химия? Үзенең моментлары бар. Син химиядан ничә иде? Нәрсә Үзәле икеле. Нәрсә соң? Химия дәресенә бир әле май бир әле син. Була. Мин дүртле идем менә химиядан. Минем Бер әйтәм, менә мине бит караячаклар безнекеләр дәген, безнең районнарда мин укытучылар да карый бит инде, әйме. Хәзер мен әйтәм икән, мин укыдым, мен нәрсә икән беләм дип. Алар мен әйтәр, Илнат алдакчы. Чөнки дөресен әйтәм, мин мәктәптә бик укый алмадым. Төрле конкурсларга, төрле республика, международный конкурсларга йөреп, мин шулай гына мәктәп бик поддержать директор да Равис Хамитович вакытта. Но начар малай түгел инде булай. Шамалай түгел. Бик укымасам да, теге бик укымадан да түгел инде. Химияларны, физикаларны дөресен әйтәм бик белеп бетермим. Җитәме шуңа димә, ани керек агачка шугыйслагыз, үзем багата торырмын. Мен асырау бирер, үзләре тыңлыйлар. Юк, туңыз безгә бик кызык. Аңлар мин сорысыңа килгән иде, билгеләнә. Миндә физика белән химия. Билге 3тән арт. Мин 2-4 булган әле. Ярар. Моннан тыш син әле шахмат түгәрәгендә алып барасың. Димәк, математикадан бишле булган. Юк, Шахмат уйнаучылар һәрвакыт математикадан бишле булалар. Минем вообще математика белән оралар Üzülгән инде алар. үзелгән. Укыган вакытта дим. Укыган вакытта минем дүртле иде. Ә ничек шахмат сайладың? Ничек син? Шахматка кіріп кеттің. Мен бик сирәк күренеш. Кызлар шахмат уйнаучы кызлар. Бердә хәзерге вакытта. Ул минем иң яраткан спорт төрем. Шахмат спорт? Спорт түрі. Шахмат спорт Син түрі. беләсеңме анда дөнья чемпионатында күпме миллион акчалар алып була. Әгәр дә Магнус Карлсен җиңсә. Хәзер анда чемпион мира башка булган инде. Шулай әле анда. Юк, анда бит спорт түренә керә, аны бит күтәреп алып барга кирәк. Беләсеңме, ул иң куркыныч спорт түрі. Беләсеңме, иң менә сәламәтлек өчен зыянлы, ну куркыныч, беләсеңме? Менә кара, утырасың бәттәме кара. Менә әгәр дә җыклап китеп, күзең белән ферзигә керсәң, Алла сакласын. Бу инде бик борынгы мәзәк. Машалла. Так. Нормально пришла. Әнә туз бирсәм, борыш бирсәм, без аны тузап алабыз. Хәзер. Җитәме бу? Бәлки күбрәк, юкмы? Кирәк булса турыйм. Тамам. Әйдә, бераз гына тура инде. Ашагаш. Ашыгын. Зиратабыз. Бе ит яратабыз без. Шулай. Так. Барысына да өлгерәсең димәк. Әти өйрәтә башлады. Аннары тренерга йөри башладым. Башта Камил абыйга, аннары Эльвира Максумовнага. Бу шахмат буенча инде. Әйе. Ул да минем тормышымда зур урын алып тора. Так, хәзер вакытта ничә укучың бар алайса? Безнең булай шахматка бөтен мәктәп йөри инде. Безнең мәктәптә точка роста Нәрсә ул? образовательная сеть эшләп килә. Так. Шулай булгач, кайчандыр биек гроссмейстерлар чыгарга да мөмкин. Красногорка авылына шеме? Мәктәбеннән. Мәктәбеннән менә. Бу да безгә инде сорар керек. Миңа паса җитәрдер дип уйлыйм. Әйдә, калган калдыр. Безнең күмбә җитәме? Турымы там бар. Кемдә бит ул тиз интернетта? Әйе шул. Ребята дивитимсың. Так. Яңа йолдыз проектынан чиклектен бу мен сиңа әйдә яңа йолдызны сөйләшәбез. Яңа йолдыз проекты ничек катнашырга булдың? Кемдер әйттеме? Кемдер үзеңнең хыялың бар идеме? Файдаланда ТМТВдан рекламасын күреп катнашып карарга булдыңмы? Теге елга хәтлек мин әле бу проект турында гелдә белми идем. Минем якын дусларым миңа киңәш бирделәр. Карап кара әле менә җомга көне сәгать кичке 8-дә менә шундый программа ТМТВ каналында шундый проект бара икән. Мин моны бер карадым. 2 карадым. Бу миңа инде беренче караудан соң ошап китте. Һәм дә мин моны һәр җомга сайын күзәтә. Әле кайбер катнашучыларның чыгышларын
әле ничә тапкыр карадым, бик кызыгые. Менә кем җиңәр, кемгә нинди бәя бирерләр. Так. Вот. Үзеңнең фаворитларың бар икән өчендә дигән. Буны башка елларда инде. Икенче сезонда Фаворитлар. фаворитлар менә бик ошады шуның чыгышы менә. Ой, молодец, мен аны җанаттым дип. Бар иман дип шулай. Исә барысы өчен дә борчылдым. Барысы өчен дә барысы да бик мотор чыгыш ясадылар. Ага. Үзең катнашырга буламы аннан соң? Менә бу елны уйладым да заявка җибәрергә булдым. Видео язма. Ага. Башта укытучылардан рөхсәт сорадым мәктәп директорынан. Юк, әлбәттә, ул Хәмид абый, әйтмә, Рәшидме? Рәшид абый. Катнашыйм әле. Ничек китәсең укытучы бит сен? Балаларын калдырып. Барып килә торган түгел, әйе. Димәк, барысы да уңышлы булды. Әйе, Аллаһ. Заявка җибәрдең. Әйе. Аннары бер айда үтмичә хат килде. Җавап, без сезне көтәбез кастингка. Ага. Мин инде шатлыгымнан нәрсә эшләргә белмәдем. Әйе, шуннан Шуннан бардым да кирип киттең. кирип киттем. Син кемнең, без әйтим, искә төшерик, бәлкем бардыр президент перәшне карашлар арасында белмәүчеләр. Синең остазың кем иде? Минем Онда салып кана җибәр Фәрит. минем остазым Зөфәр абый Айретдинов иде. Әйе. Нәрсәләргә өйрәтте менә син белмәгән? Ну, ул бит инде безнең таныган җырчы, Татарстанның халык артисты, композитор. Консерваториядә укыган кеше ул. Әйе, нәрсәләр өйрәтте сине менә? Нәрсә алдың, аннан иң кыйммәтле әйбер менә үзең өчен иң файдалы дип әйтим. Минем өчен бик җаваплы һәм истәлекле моментларның берсе иде ул аның язган җырын башкаруы. Минем өчен ул бик горурландым инде аның җырын башкаруына. Җырында искә төшереп кит. Мин аның Моңаймагыз шомыртларым исемле җырын башкардым. Аны безнең эстрадада Ришат Тохватуллин да башкарган иде. Мин күбрәк аны тыңлап, Миңа кадәр дип сөйләш. Миңа кадәр. кадәр Ришат башкарган дип сөйләшкән. Син җиңүче бит. Әйе, миңа кадәр. Хәзер бу җырны мин башкарам. Әйе. Һәм менә безнең съемкалар вакытында да булай да ул безгә үзенең төрле историяларын сөйләде. Менә сәхнәгә керер алдыннан ничек курыкмаска, аның белән нинди менә ситуациялар булды, ул анда ниндидер конкурска барган вакытта. Менә бик кызык кеше, аның белән аралашу бик җиңел. Димәк, ярдәм итте инде. Әйе. Үзеңне сәхнәдә тутарга да, үзеңне дөрес дулкынга көйләргә дә шулай бит. Андый кеше кирәк. Ул бер хәл үзең үз белдеклең белән генә чыксаң, икенчесе остазларның да әйтәм рольләре зур. Ярар. Бу конкурс ничә этаптан тора? Син финалга хәтле килгән ничә этап уздыгыз анда? Башта без видео язма җибәрдек. Ага. Аннары булды безнең беренче этап дип әйтик инде, яки икенче. Видео язма буларак булгач, кастинг, анда әйтәләр син дальше үтәсеңме юкмы? Жюри әгъзалары. Аннары безнең полуфинал булды һәм финал. Менә, тәмит. Ярым финалда нәкъ менә шул җырны җырлаган инде бугайсы. Әйе, Моңаймагыз шомыртларым. Моңаймагыз шомыртларым дигән җырны. Анда жюрилар инде бик ошатканнар иде. Карыйм әле полуфиналдан. Юк, кара, шунда бик кызыклы. Мин махсус бу тапшыруга килер алдыннан карап чыктым әле. Так, иң авыр һәм иң җиңел моментлар нинди булды менә бу проектта дип әйтик. Сиңа иң авыр нәрсә? Үзеңне тотарга. Менә бары курку хисе бер кайда китми ул. Белмим кемнең ничектер, минем бер кашанда бер кайда китми ул. Мин гел Ул 10-20 елдан соң да китмәйме инде? Китмәя, әйе. Әйе. Гелионда тора ул. Менә ул үзеңне сәхнәдә тоту бик җаваплы эш, әйе. Һәм дә менә ничек җырны башкарып чыгармын, жюри әгъзаларына ошармы, үзеңә ошармы, тамашачыларга ошармы. Менә шунысы да бик мөһим момент. Канагат булу да бар бит әле. Шул хистә бар. Шуңа күрә менә шул моментлар, аннары инде аранжировкалар ясау минем өчен тоже яңалык иде. Син күрдең ничек аранжировка ясаганнарын? Юк, аның юк. Без бирдек аранжировщикка, безнең шәһәрдәге булган иң яхшы аранжировщик ясады бу җырны, Руслан Ризванов. Моңадышта. Руслан абый, әйе.
Ruslan, молодец. Hozir Bek ko'kshama zarflar jibera boshlashadi. Aye. tez aradagina hamda endi pedagoglar yanımda meni поддерживать etib turuvchi kishilar bo'lgan vaqtda mana mening yonimda menga gir jengil. Rohat bo'ldi. Mening uchun bek muhim ayber ol. Meni mana Aydalab turuvchi kishi bo'lganda. Qara, juri deganda mana sen aytib o'tsam, juri a'zolari deymi? Seni bitta yoshlatdingiz Zulfat Hakim. Zulfat Abay, Zulfat Hakimov. Ayya. Sen umuman o'zing qaysi juriga umidlanganing bilan bunisining поддержкасы bo'lar, mana bunisi bo'ldimi bunday o'ylar boshda? Esa seni ishindagi oshish bo'ldimi? Qarayla. Zulfat Abay shotdi meni deb. O'shanda g'ururlik qilsa endi. Zulfat Hakim o'zi seni shotsin hali. Mana alay deb gilda o'ylamagan durusingni aytganda, mana eng birinchi ko'rgachda juri a'zolari hammalar menga o'zlarining baylarini bergandan so'ng men gil mana tong qoldim. Ular menga shunday жылы qarash bilan qaradilar. Mana eng birinchi casting vaqtidan o'q. Men endi meni anari o'tkaralar, ular yo'qmi? Aytam, "Всё. Ular menga уже shunday motor so'zlar aytdilar", aytam. Sen Men rohatlanib maktabga qaytalam hozir. Sen planlarning o'talgan edi endi. Kasting tanimadi. Unda shuni aytdilar. Yo'q, anari o'ta plani baribir bar edi endi. O'ta appetit keladi onasining aşağıda. Tag'in bir turgan o'zida, onasidan bir sayr o'zida. O final, endi finalga chiqdim, bo'ldi. Ajingan. Endi komanda ishindagi atmosfera turida so'raysim keladi. Mana sizning bir komanda Zafar Xalidin komanda bir necha o'quvchisi edi, shulay deb, sen bir o'zingni aytgan. Mana atmosfera nindi bo'larga tiyish, avurma yo'qmi komandasi o'tirda endi Ilnat bik yaxshi xabardor. Bizlar komandada ishlagan kishi u. Nima yo'q hozir folklor kompozitsiyalar. O'zida ondan so'ng ishladi. Hozir o'zining kollektivi bor endi. Ishli kollektivi. Hozir 9 kishi komandada. U bit agarda bir do'qimda olmasa ekan, orasida birov bo'lar ekan. Ol endi komanda bo'lmaydi degansiz. Shunga ko'ra Feride'ga da jengil bulmaganlar. Onlarning komandasi bitiranda kundashlik bor. Kundashlik bor. Shunga ko'ra. Mana sezildimi shunday eversina komanda ishida? Mana bulay deb, sen menajerlaysan buni, shulay meni sen menajerlaysan ekan degalay bulay bo'ldimi yo'qmi deydi. Qora sen halqalaring shotmay turib. Yo'q. Sezildimi? Yo'q, biz mana 12 yulduz belgilangandan so'ng endi 13 deb aytmaydi. Bizning duetda bor edi bitalim. 13 kishi edik biz. Biz eng birinchi shiroqdan narsa ishladik deb o'ylaysiz? Точно oshirga pishirmadingiz. Do'stlar, şimdi bir pot tuz aşağı kerak. Tuz aşağıdınız mı neler? Yo'q. Bek jengil bu. Biz сразу, конечно, WhatsApp'ga tutundik endi. Beshada tuzadik endi. Eng birinchi shiroqda. Ayy. Anara сөйләшә башладык инде. Алар минем дусларым хәзерге моментта. Бездә андый менә көндәшлек дигән, вот мин җиңәм, юк, син җиңәмәсең, димәк, сиңа инде беркем дә группадан чыгып китә. Ярый, пока дип. Юк, әле без дополнительныйны төзедек аннан соң. Группа. Дополнительный аерым кем беләндер, әйме? Тегеләр тегеләр каласы. Юкмы? Юк, ул аны әйткәч, димәк, битнесе белә битме? Ул турыда хәбәр итмәсе ягәрдә. Өзмәгән булсалар. Әйе. Һәм дә инде ne kuruşurgeli isep. Kuruşur isep. Demek, hali siz kuruşursunuz Cemal, biz hali hemen kuruşacak. Biz Feride bilen hemen bu proyekttan sonra da katnaşıqay. Senin hazır miyaq olsa bir yılga planların yazılgandır. Mekteptekiler Reşidovoy online desin kardeşim, değil mi? Gastrollerde jilerga tırışığız in konsertlarında. Konsertları, hali Tatar Jır, en mühimi, Tatar Jır'ında katnaşı. 17 dekabrda, Allah bilsin, kuzuna gidersin mi sen? Tatar Jır'ı. Мансыбер, әлі жыр яздырышылар. Өзіңнің жырың болашақ. Сен отырды айттылар ма еді? Әйе. Бүтін құқықлары біле? Әйе. Клип, ротация, радио, ТМТV, мәнейді старт. Көресің? Бұлар барысы да алда болашақ. Біздің алда нәрсе, біздің алда кетесі салат жәмәғат. Салат, қазір енді салатқа бітін нәрсе әзір deyerlik. Мен ешті тұрамамадым біз нәуларынан салып алмадым. Әйе, шанс кетуіне. Әйде, салып. Керек. Hepsine. Onsuna koysana. Gümbeni smetan bile degen ek түгел ме? Smetan bile. Dünya soğuk oynasın degenim. Jide көп керекmi mi? Ha tavukna? Smetansız. Tavukka керек түгелдер. Керек түгелдер yarar. Керек түр.
Jamal bizim kanalımızda biz bir şey bastırmak kaldı. Bunlar çıktı diyelim de bizim işte diyelim ki. Hazır barımızda birleşip Edex TV telekanalında reklam. Dostlar, TMTV telekanalında Təmli Kürəş tapşırığı devam edir. Bizdə qonaqda bugün Яңа Yıldız 3 proyektinin finalisti həm də jеңүүчесе Фәридә Ибраһимова. Һәм аның белән бергә финалда дуэт башкарган инде менә бу җегет. Илнат Фархуллин. Так, Илнат, син ничек килеп эләктең? Ни өчен син дуэт җырладың аның белән? Ничек сине кемдер чыктымы сиңа? Син үзең әйткән идең, Әйсә Фәридә әйткән карады. Юк инде. Шундый җегетләрне дуэт җырлыйсың килә дип. Бunda Сәкем тәкъдим ясады. Барс медиа şirketinden дип әйтәйин дәйме? Шалтыраттылардан Илнат катнаша алсагыз, без бик рәхмәтле булырык финалда дип. Фетем әлбәттә. Мин бит белмәдем, инде Фәридә белән җырлыйм, кем белән җырлыйм, анда бит белеп булмый. Анчык менә сөйләделәр, нигә нәкъ Фәридә? Сайладылар рәхмәт сиңа дигән җырны, ул җырны мин үзем язган идем бит инде 1-2 ел элек. Минем репертуарда иң кадерле җырларның берсе ул. Аның, мәгънәсе, сүзләре тәгәр багышланган дип әйтмим, тыңлап карасаң, эштәлеге бик яхшы. Нәрсә әйтәсем килә. Ул җырны сайлагач, мин тагын да әйтеп киттем. Конаклап Фәридә белән күрештек, бер-ике репетиция булды безнең. Ниттек тә, аңлаштык тагын ничегрәк, чөнки ул нестандартный җыр барыбер. Теге анда куядыр, теге ярым сулыш белән әйтергә кирәк, куядыр әйтеп кенә җырларга кирәк, теге вокальны дөрес итеп, классический дип әйтергә кирәк инде. Андый җыр түгел, хис белән. Шуңа күрә Фәридә беренче репетициядә күрештек, тагын 3-4 тапкыр репетиция үткәч аңлап алды, дөрестән дә нәрсә эшнең кая барасын. Дөресен әйтәм, мин аңа әйткән идем. Фәридә, бу бик везучий җыр. Син син җиңәчәксең дип. Белмим, менә дөресен әйтәм. Әйтте. Фәридә ышанмаган иде. Фәридә ышанмый, репетиция әйттем. Бу җыр уңыш китерә торган җыр, һәм син җиңәчәксең. Шуңа күрә бердә борчылма. Иң мөһиме, үзеңнең бөтен булган эмоцияңа, эштәге хисләрен син чыгарып бирергә тиеш тамашачыга. Шул кирәк. Хис кирәк. Хис. Дөресен генә әйткәндә, мин дә бик шатмын. Илнат белән җырлавыма. Җанма. Ният. Әле әйтмәгән идем аңа. Менә бит Тәмле Кürәшкә килергә кирәк булган икән. Әйт, рәхмәтләрне әйтсәң булай, рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа, Илнат. Менә именно Илнат белән җырлавыма бик рәхмәтлемен. Вариантлар безгә тәкъдим ителгән иде. Ачы үзе сөйләдеңме Илнат? Юк, син. Үзем дә, анда мине тыңлаучылар да Әйтте яхшылай дип. Дөрес, уңышлы таңдам булган. Алайса шундук сорауда берим иде. Ярар, монсы булды, битте диесең, киләчәктә берәр дуэт. Эксклюзивный берәр дуэт яздырырга. Юкмы планда? Илнат, синнән сорый гали башта? Фәридә риза гына булачак ул. Юк, бер кеше белән дуэтым юк. Менә ничә ел эшләп, бер кеше белән дуэт җырлаган юк, яздырган юк. Мин излим кем белән эшләргә соң, кем белән эшләп карарга соң дип. Ул бит ничектер син тандемда булырга тиеш, энергетик яктан дагы. Фәридәнең энергетикасы яхшы, беренчедән. Икенчедән авыл кызы. Ул теге мин яратам авыл кызларын, чөнки энергетикалары барыбер уңай аларның. Мин әйтмим, тегеләр начар, монсы яхшы дип. Ишанда түгел, укытучы, шахмат, сәнгать әйтергә кирәк. Күңел бит инде бай, димәк. Или ялгышаммы? Шуңа күрә бер яклы гына түгел. Бер яклы гына түгел. Күз күрер әле бер ел ротациясы бар. Шуңа күрә шунык үзенең җырын эшләсен, яздырып ала берсәм, ротацияларда барсаң, рекламаларда барсаң, нарсың киләчәктә. Бик мөмкин һәм бик ихтимал. Ярар. Буттымы эш? Бәлки без моны ясап та куярбыз, моторлап куябызмы? Мин үз эшемдә эшләдем монда. Әйттем, моның исеме бар. Илнат Фәридә Салатова. Салатның кыскартсак булачак. Фи. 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 Иф. Ну, иф мистер. Фи. Фи. Шулда булдымы салатыгы сезнең? Кошык белән иде эшлә. Булар мин эшләгән сай мине эшләттерәләр. Менә берәм-берәм генә, берәм-берәм эшләттереп бетен. Так, шириларны без маңа сыр салабызмы хәзер? Без моңа хәзер
Biz ona mayonez salarga tiyişi kajara. Bu bit. Şimdi temine mayonezli salatlarga tiyişi. Bu benim geçedir ko'nglim size bu bulg'atatirgan salat bo'lay. Bilasizmi bu narsa bo'lar deyishdi. Yaraydi. Mayonez solamizmi? Бар салат. Қойда еще крекер солона, остына самый. Вот этот, там не была балык крекер. Но это совсем другая история. Aylansa bilasizmi? Ярар инде. Фарида, сен menga ayt, mayonezни solamizmi yo'qmi? Солыйық. Men o'ylamcha solmasga kerakdir deb. Nega narsaga u bit bunda bor Nega Ну, эзгіні солыйық. Hayda sal. Solamiz üstüne biz onun sırrını itemiz. Vot. Bulg'ash, shuni xatli moyli bo'lsin. Точно hammaga bilasizmi narsa yetmay sirdan so'ng. Narsa? Sgushenka. Ay, mana. Shulay bo'lganday. Tak, endi hozir yarat finalda seyshasim kela. Finalni chegirib bordi mana. Bo'ldi. Sen chiqishlariga sen nechanchi bo'lib chiqish yasading? Men har bir шығышта ең соңғы болып шығыш жасаймын. Eng Ол so'nggi. традицияға кірді бұған енді. Aha. Sen eng so'nggi chiqish yasading Daynat bilan. Ya. Demak, konsert tamam. Chiqib bosdingiz. Jüri a'zolari kirib ketdi, biz jurladik. Jüri a'zolari сөйләшергә дип kirib ketdi. Ol arada men bir jurlab aldım, ondan so'ng endi boshqa jurchilar shulay бар edi. И shundan so'ng Faridaga so'rovni berga kerak. Chunki men Anasini bo'ldi, mana tizib bostirdilar. Әйе, Televizyon yerga necha kishi onda bizning finalda? 6. 6 kishi. Әйе, шуннан? Біз енді шотландық, бізді бит енді біз тізіріп басқанда оқ бізді құтыладылар. Әйе, Әйе, құтыладылар шуннан. құтыладылар, һәм анары жюри ағзалары әйте башладылар сөзлер. Лина Арифуллина, әйе, ол микрофон янына шықты, әйте башлады. Мен бит енді гілтігі, ол әйтір кім жеңуші деп әлі ойламайым бит әлі ол вақытта. Айтам, ярар, қазір. И ол менің есімні әйті. Мен, Қоштан тайып жығылдым. Сен жығылмадыңсыңдар бай? Жоқ, мен жығылмадым. Мен Жыладың? Өзірек бар ем. Чүнки мен бірді күтмеген ем. Қалай боласың? Шундай хисел, яны әйтіп бітіргесіз енді. Матур финал болды. Матур жеңуші, матур жеңу деп етер әкелегеме. Әлі түгі, аны менде хырмет яушын кішілер түгі жеңгеш байтып жүрмеген кішілеріне. Бір қошан деп болмай, әмі. Оға деп ол, алықшан бұл, ләкин өзіңнің бәйәңіні біл қар уақытта да, әмі. Бізден кеңешлер емде. Бұл вағилардан деп етек. Біз сені құтлайбыз. Демек әйткенімізше, енді күтә сені қазір. Тотар жыры, күтә яңа жырлар, клиплар, радио, телевидение, тәмтеу. Мәне шылай жәмәғат яңа йылдыз проектында барысы да күтә. Бізді күтә қазір біздің тапшырыбыздың финалы һәм де енді Жиләк апа Қашытқанова кеңешлері. Сәлем дусқайларым, не хәлләрегез барсың, яхшымы? Сезне бик сагындым. Сез дә мине көткәнсездер дигән уй белән башлыйк әле. Бүген сүзем майонез турында булыр. Барыбыз да аны бик яратабыз. Еш кына аш бүлмәсендә дә кулланабыз. Кышкы салат, шуба һәм башка бик күп төрле салатларны аннан башка күз алдына китерүе кыен. Ләкин бу соусның зыяны турында да күп кенә сүзләр йөри. Консервантлар, красителләр, холестериннар бар дип сөйлиләр. Шуңа күрә без хуҗабикәләр бу соусны үй шартларында да әзерлибез. Сезне дә өйрәтим әле, чөнки ул бик тиз һәм бик җиңел әзерләнә. Майонез ясау өчен 2 йомырка, 250 грамм сыйык май, 1 чеметем тоз, ярты чәй кашыгы шекер, 2 чәй кашыгы горчица һәм 1 аш кашыгы уксус яки лимон согы кирәк булачак. Блендер савытына йомыркаларыгызны сытыгыз, горчица шекер белән тоз өстәгез, блендер белән 1 минут болгатыгыз. Аннары болгатуны туктатмыйча килеп чыккан масса өстенә әкрен генә сыйык май агызыгыз. Шундан соң якынча 4 минут болгатасыз да лимон сагы яки уксус өстисез. Соус шуның белән әзер. Ярар дускайларым, бәпкәйләрем, бүгенгә шулар. Ашларыгыз тәмле булсын, сәламәт булыгыз. Алдагы очрашуларга хәтле, пока-пока.
Җиләк апага зур рәхмәтләребезне белгертәбез дә, кабаттан безнең бүгенге кунакларыбыз белән сөйләшүне әңгәмәне дәвам итәбез. Монда сөйләшү әңгәмә дә түгел, уен булачак. Мин сезгә әйтәм бер төрле ризык исемен. Сез шамаларга тиеш буласыз, ул кайсы илнекен, кайсы бәлкем регионныкыдыр, җир шарының бәлкем регионы. Һәм якынча нәрсә икән ул дип менә фаразлап карыйсыз. Фантазия. Бераз эшкә җигеп. Мәсәлән, иң беренчесе Муна. Менә Муна бер мультфильмга охшаган менә. Моана. Әйе. Моана. Анда, Анда не? Бу Потеря, Индия, гарәп. Ул да түгел дә инде, Индонезия. Индонезия. Неләр? Индеецлар, что ли? Юк. Таиланд. Менә анда бер ярдәм итәм инде. Ул континент ат башына охшаган. Картада, ат башына инде. Менә картада, Индия картасын күргәнсез бит инде. Кайсы континент материк анда? Африка. Әйе, Оп. ат башы дигән. Так, Африка, нәрсә дип уйлыйсыз аны? Нәрсә ул? Муна. Бу балык белән берәрсе нидер? Бөтенләй як. Может, лапша? Аш. Камыр бар, конечно. Камыр бар. Мин әле гаҗәпләндем. Неужели аларда шундый ризык пешерәләр инде дип. Үзем дә гаҗәпләндем. Камыр бар дидем. Камыр булгач нәрсә? Ит була? Ит юк, ит бөтенләй юк. Ит белән камыр татар белән катышай бер. Ит белән камыр мәйтәм татар. Әйе, анда татар. Безнең Африка төрек татарлары. Татар африканнары. Әйдә. Там рәсәҗә карасың. Ну балык килеп чыкмады Балык та ит тә юк. Балык та юк, ит тә юк. Камыр бар һәм Камыр һәм булгач нәрсә инде ул? Менә нәрсә булырга мөмкин? Шаурма. Миңа кызык шаурма булгач, ит тә балыктан нәрсәләрсең ичендә адам. Yo, бульон бар монда? Для вегетарианцев. Африкада для вегетарианцев. Яхшы. Яра белмибез булар. Бу пирог. Пирог? Менә шундый пирог. Кара. Йомырка бар иң мөһим. Лимон, апельсин. Цитрусовый. Кексқа охшаган барсын булгатып, менә шундый камыр ясыйлар да, шикәре бар икән бит. Барсын булгатып, менә калса бу теге кекс инде бу. Үзенә күрә Африка кексы. Так, китек алдагысын. Чыртлама. Чыртлама? Әйе. Чыртлама Кыргыз, Казакстан чыртлама. Нәрсә ул? Үзбәкстан. Шул илләрме? Шул яклар. Түркиязычный. Әйе, чыртлама. Чыртлама бу мин үлем итледер ризыктыр дип. Итле, әйе, ничек ит белән. Мәсәлән, ничегрәк? Яшелчәләр. Ит белән яшелчә. Ит, Демәк, яшелчә. рагу инде, чыртлама. Әйе. Чыртлама син? Килешәм. Бик дөрес булыр я, әгәр дә бу чынлап та итле ризык булса. Бу, әләсме, бу гади кыймак дисәң дә була, белен дисәң дә була. Менә диаметры буенча менә бу күкмара табаларында чыртлама, менә шундый белән монда әйрән белән без кемдер кефир белән әзерләп бит инде. Әйрән, сода, туз, монда инде бераз гына. Май. Һәм эчмәтәнгә гади белән. Менә аны дөрес әйттең, көнчыгыш кухнясына. Көнчыгыш кухнясына. Монда инде бөтенесе дә кешеләр керәләр. Төрекләр дә керәләр. Казакстаннар да, башкалар да. Алато. Син әйтмәсәң. Италия? Бик якын. Киргизия. Киргизия? Әйе, Италия бик якын Киргизия. Юк, Испания? Юк, Киргизия дидем. Киргизия? Нәрсә бу? Алато. Кыргызларның теле безнекенә охшаш. Мин анда быелны булдым. Монда ризыкны бер минутта да күрмәдем, мин хәтерлим. Аларда менюда бит нема дибер, юк? Кыргыз кухнясында. Ну, анда бит инде кухняда шул мин уйлавымча шул иттер дип. Ит, әйе, нәрсә? Ите менә бик якын син, аларда ул бик күп. Ну, курыкма әйт син уйлама. Бәрән ите? Әйе, сарык ите, аларда сарык ите. Аларда ул кебаплар, аларда самса, аларда менә итле ризыклар.
Mantini инде алар менә безнең кыргыз манты дип чыгар. Алар инде анда көнгә 2-3 тапкыр манты яшырган кендә шуннан. Әйе. Ну, нәрсә булды инде бу? Сарыкны нәрсә беләсез? Ну, казанда пешкән шаркы кебек нәрсәдер дип беләм. Бу котлет. Бу кыргыз котлеты. Менә шуны кыргыз котлеты күрәсезме шуны? Формада. Бу нәрсә инде башка нукышкалар да йомырка белән нидән мясорубкадан теге ит тарткычтан чыгарганнар да сарык итен әле панировочный сухариларга итеп теге бар бит әле котлеты по-киевски. Сарипан булды байны. Юк. Менә нидә итне шәйттереп як-ягыннан. Менә шуңа охшашрак ризык дип әйтегез. Беттеме? Булды? Бетте. Безнең җиңүче Безнең җиңүче мин. Бу конкурста монсында мин булдым. Так, нинди менә синең ризык ашаганың бар? Мен теге ни? эксклюзив. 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 Әмма бу штанди ризык бар менә башка районнарда ашамый торган. Пешерми торган. Менә бу точно мамадышны кылган менә бездә шундый пешерә дип менә нисә әйтә Иң тәмлесеме? Әйе, иң тәмлесе. Әнинеке һәм минем егетем бик тәмле пешерә. Менә тапшыр ахырында. Бутыр тизрәк. Синең егетең бар. Назар әйттең син моны. Каблясын син күп фанатлары. Тапшырны яңадан башларга кирәк инде. Әйе, хәзин күп фанатларны юкка чыкты. Әйе, монда әле кем. Тута, егет бит әле ул ир түгел. Финал димә. Ансы да бар. Ха? Яра киттем кайтам мин. Я тута. Мен кайтма. Так, хәзер анысы килә башлый инде хәзер алар монда яудырасы. Яудырырга кирәк. Ярар. Ул галакта барымы? Ахыр туй белән төгәлләнсен. Амин. Шо дип теләп. Туйларым була талып барып, җырларга мине чакырып, менә шундый формат. Программа әзер. Исеме ничек? Ильяс. Ильяс. Котлыйбыз сине. Синең менә дигән алып барышың бар. Һәм менә дигән җырса инде. Плюс дуэт. Әйе. Пожалуйста. Дуэт. Ну, туйында юк, дуэт җырламассың инде. Алар җырларлар Ильяс. Рәхмәт сиңа дип Ильяска җырлаячак. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Менә. Вот программа. Ну, карале, үзе менә иң оста нидер ризыкны әзерлисең син менә. Син. Хәзер менә Ильяс хәзер көтеп тора. Аны кем пешерә икән? Иләнергәме икән, юкмы икән? Ул мин пешергән әйберләрне ашап караганы бар. О! Шын. Нәрсә пешереп карадың? Әни пешергән ризыкларын пешереп. Юк. Әни пешерде. Менә Ильяс, әлегә пешереп чакырып ки. Менә Ильяс. Иртән торып. Так, ну, нәрсә? Бик яхшы килеп чыга синеке. Бик яхшы килеп чыга. Шәй. Бу вариант булды бит инде. Булды, ярар. Сөтле шәй. Почти. Сөтле матрушкалы шәй. Сөтле матрушкалы шәй. Юк, матрушкалы. Инде әйтәр иде. Әйдә. Нәрсә әйбәт килеп чыга? Менә камыр ризыклар бәлки менә. Минем бик әйбәт килеп чыга. Салат. Мин бик яратам тавык белән кишерне кыздырып, бергә спагетти белән ясап, вот минем ул бик әйбәт килеп чыга. Слушай, мен уже 30 ел иләнешеп торабыз, диме? Бер тапкыр ашап пешергән юк. Тавык белән кишерне кыздырып спагетти. Синеке пешергән, син хатын пешергән бармы шайтырып? Сырны соус белән. Син хатын бер тапкыр пешергән бармы шулай? Минеке дә. Ильяс, илән. Иртәгә давай. Бу җомгада инде никахны укытырга кирәк. Җәйгә зинарга туйга безнең программа хәзер. Вакыт бар әле. Әзерләнеп. Булды, җәмәгать, безнең инде финал. Булды бу урында төгәллибез. Чөнки менә тагын әле бер ризыгы бар. Бу нәрсә булды? Фи салат. Юк, бу әҗәбай. Фи түгел. Фи салат. Музыкальный булса ул фа булыр иде. Яисә си. Яисә ми. До ре ми фа соль ля си салаты. Менә монда сезнең алдыгызда музыкальный монда эш кешедә музыкальныйда укыган. Хәзер бу салатка дегустация ясыйбыз. Я. Нәсәләр әле? Момент. Килеп җитте. Күрсәтәм сезгә хәзер. Чынлап та. Ни салат булыр? Шундый салат әзерләргә тиеш идегезме, юкмы? Хәзерме? Күрергә. Таратадам-там. О, Идегезләре. Юк, төшкән бик охшамаган име? ләкин эшкә Ләкин кара, юк, аны бит асык. Кара әле. Нигезендә бит шул яфраклар. Дөрес эшләгәнсез аны. Без ваграк тураганмын гүмбәне. Син ваграк гүмбәне турагансың. Помидорлары шунда юк, итләре шул зурлыкта. Өстенә майонез. Миңа калса сезнеке 100 тапкыр матуррак.
Әйтәм син җиңүче дип. Икесен сайдарак куштылар, мин монысын сайдар идем менә. Истәргә куеп. Һәм бөтенесе, барышы дөрес. Шулай ук салат, мин бит сезгә әйтмәм, ул бит салат булмаска да мөмкин иде. Ул бит кыздыра торгандыр, ризык пешергән булсагыз. Ул вакытта инде дөрес булмады. Салат белән дөрес фикергә килдегез димме, салат ясап. Так. Һәм матурлыгы буенча да шундый матур. Туктале, я башта белмим, башта карыйм әле мин. Мактан да, бу дурак тәмле түгелдер. Инат, син ничек карыйсың бу фикергә? Син мине поддержишь дигән. Син фикереңә карыйсы килми, менә хәзер син капкыш авызыңа карап карыйм да и Мин бераз нинди аласым килә менә бу. Яшь үләне бик кирәк, мин яшь үләне яратам шул. Так. Әйдәл Фәридә син. Я җәмәгать. Или син генәме башта? Фи салатын. Авып пешмәгән дип әйткән иде Фәридә. Шундый туклыклы. Шундый шәп салат. Нәбәтәкне хапасын бергә урап. Ничек? Тәмле килеп чыкканмы? Юк. Юк. Әйтәм син җиңүче. Мин Монда салат тәмле булмыймы инде? Юк, мин соңрак. Яра, соңрак. Перфекто. Артык тузламаган сездә. Молодец була. Ой, гымбәгә дә туза да мин. Сикәнем артык тузламаган белән. Әгәр тузы артарак киткән булса, бераз нитәҗик. Бик яхшы менә. Хәтта җылы шундый рәхәт салат булган бу. Менә бит, яңа йолдыз 3 проектында гына түгел. Тәмле көрәш тапшыруында да җиңеп чыкты Фәридә Ибраһимова һәм аңа ярдәм итте Илнат Баркулин. Илнат, без егетләр буларак идеме? Әлбәттә, тапшырабыз Фәридә сиңа. Бу синең беренче Оскарың. Киләчәктә кулга алтын барслар алырга насыйп булсын, яме? Насыйп булырга тиеш инде ул. Тиздән берничә көннән дуслар 17 декабрь Казан Экспода ел вакыйгасы Татар җыры халыкара фестивале. Һәм сине дә шунда күрәбез дип ышанып, өметләнеп калабыз. Тормышта да җиңүче бул. Яме? Тормышта да җиңүче бул. Сиңа без уңышлар теләп калабыз. Инде көтәбез үзеңнең җырыңны хәзер. Клибыңны татар җырында, башка сәхнәләрдә, башка концертларда, һәм дә TMTV телеканалында да көтеп калабыз. Яме? Рәхмәт бик зур сезгә. Так, дуслар, мин әле әйтеп узыйм. Безнең тапшырыбызның генераль партнеры Күкмара металл заводы. Әгәр сездә шундый табалар, кәстрүлләр, казаннар кирәк булса, барыгыз Күкмараның фирменный кибетләренә. Алар бар Казанда, Дүртәү, Күкмарада берәү. Казандагы адреслары Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б, Горький парк, сәүдә үзәгенең беренче каты. Мушин урамы 23Б һәм Ленинградск урамы 27 адресы буенча урнашкан. Һәм интернет кибеттә дә заказ бирә аласыз. Игезгә китереп бирәчәкләр әлеге табаларны, казаннарны, кәстрүлләрне, нинди кирәк җаныбыз, нинди кирәк. Һәр төрле металл савыт-саба бар. Бәлеш пешерергә дә, пешмәк пешерергә дә. Мәсәлән, бәйттәгәребез саванада нинди ризык иде? Кыймак. Кыймак белән һәм менә мондый фи, до, ре, ми салатлары ясар өчен дә. Бөтен нәрсә бар. Я. Менә синең йолдызлы мизгелең әйдә. Сине хәзер телекраннар каршында. Бөтен мамадашлар таныйлар. Красногорка мәктәбе. Һәм башкалар, якыннарың, туганнарың. Айым. Әйдә. Иң беренче чиракта мин сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә чакыруыгыз өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик кызык булды тапшыруыгыз. Алга таба да сезгә зур уңышлар. Рәхмәт. Сине Укытышы бит. Бөтен 45 минут сөйләмә, яме? Барлык мине караган, белгән кешеләргә зур сәламымны җиткерәм. Барлык тамашачыларыбызны да концертларда көтеп калабыз. Зур рәхмәт. Дөрес. Илнат, әйдә, син дә. Мин нәрсә әйтим, Фәридә уңышлар телим. Уңышлар бары тик эшләргә, бары тик алга. Әгәр дә күңелдә бар икән, инде ул күңелдә булган әйберне әлбәттә син тамашачыга үзеңнең халкыңа җиткерергә тиеш. Мамадашлар молодцы. Шундый кыз үстергәнсез. Я, дуслар, сезгә дә зур рәхмәт тапшыруны башынан ахырына хәтле караган өчен. TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру һәр атна саен бара. Шуңа күрә тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне һәр атна саен күзәтеп барып TMTV телеканалында. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын.